Ошонча туз туганнар. Күптен түгел чыккан Сибир татар калдык, йырлар йыйылган әмәл дигән дискны сезгә yetkермәкче булдык. Андагы йырларны Төмән университетының әмәл төргүне ия башлап, йырлап, 7 елга сузылган эш хәзер диск булып дөнья күрде. Куш күреп аны, карайык, ишетәйек. Калгымның моңнарын яратам. Мин бер төссез Сибир туйгары, мөселманның көйләрен яратам. Тыңлайым калгымның курайын. Ишетәмсез, үз көемне сусам. Яратам ятлар курайын. Ник миңа кушылмайсыз, дусларым? Яңа көйләр кемнән сорайын? Сантугатсылар тәгәрмәштеләр. Безнең Сибир туйгарларына кән октавалы көйләр сусайык. Сибир калык урайларында. Үзебезнең көйгә йыр сусайык. Ятка ияреп кур булмайык. Бергәләшеп сусайык. Йыр моңнар бергә йырлап сур хор булайык. Сәхнәдә Альбина Бикняева Алмагатсының алына дигән йыр белән каршы алыгыз. Бездән алыс илләрдә Сибир татарлар тораты дигән дип барып йетмәс ирләрдә. Шул көннән мин гел уйлайым, анда ник сез киттегез?
Сіз илләрдән киткәндә калды өйдә кемегез? Кышлар етмәс ергә барып, ничек тормыш кордыгыз? Себер дигән илегездә янмасмы иде утыгыз? Сагындыгызмы киткәч, аппак кайын утынга? Әллә үсегез яндыгызмы сагынуның утында? Сезне бер дә күрмәсәм дә уйлап сагынам, кайгырам, илегезгә кайталмаслык канатыгыз кайрылган. Эй, Себер татарлар, ил күргәле, кайтын бер кошлар белән, кул биреп күрешү өчен, туганнар, дуслар белән. Каныгыз тартмаса, янәгез тартсын, буранны илегезгә, яшел япрак йөзен сеңдергәле, аташкан күңелегезгә. Сәхнәдә Земфира Шәрипова «Аерылу» дигән йыр каршыгыз. Яхшымысыз дуслар, мин сезгә караоке әзерләндем. Бергә йырласагыз шәп булыр иде. Илемдә рәхәттә ясылды йырларым, әйтелгән сүземә ян бөрте көйләрем. Елдәен күңелдән тулгынган тылтым, елгамның сулышын янем белән тойдым. Тулгыннар тибрәлеп көйләде моңнарын, елганың су өсте күрсәтте ямнәрен, көйләде бер тынды елләрнең тавышы, бөгегә кушылып агатсылар тибрәтте. Авада ай, кояш, йоммады күз нурын, көйләргә кушылып сайрады кошларым. Илкәйнең тавышы йырлады бер кәкүк, кояшка
tuzlar, sağınam tuzlar, sağınam kızım ormanım. İrgem bilen birgey yürgen, yanı yetişip uylarım. Bu saflarımdan gitmeydi, yanı yetişip uylarım. Dağın uğrunda dibrenigende, irgemde yırmanarım. Biz yalıdır yaklarılar, biz yalıdır yakları. Başlarımın türlü oylar, oylaydığım safları. Şaulap gürlöp duradı, dekabrist kuramları. Uy, bigirek geleplese, yalıdırның kızları. Yalıdırda tursam edi, sur üyler salsam edi. Ишимский урамында подручку бересем edi. Қазір сәхнәдә Данил Замунов Ялудыр күйін ерлайды. Қаршы алыңыз. Күңелемдәге сагышны, бәхетле дип ысатам, очып барган әр кошны. Кошлар кешедән бәхетле, аларның бар канаты, очып барып күреп кайтты күңеле яткан якны. Нигә болай моңнанам мин? Минең ни итәй кайгым бар? Йөрәгемнең канаты юк, яннәремә урын тар. Күрер кеше табылырмы йөрәктәге кысымны? Ишетер кеше бармы?
көңілімдегі сөзімні. Ник ялғыз йөрем бұлай мың кіші арасында, ник көңілім адаштың сен сағышлар дүниясында. Ағазыр сәхнәдә Земфира Шарипова сан туғатсының дауышы деген ер белән каршы алабыз. Қашларың қара орман, Турнавыз тола сасларың, Синең иренең булган. Себерем минең, түмән ерем, Өшеп калган илгенәм, Ис кайта китмәм мин синән, Син атам минең, син инәм. Елгаларың синең тирән, суык, Эте тулган эре балык. Кымырым үткәнен дә сисмәм, Синнән кайран калып. Сәхнәдә Рузилә Молодкина «Күл буйда» дигән йыр белән каршы алабыз. Күңелләрәк каршы алабыз.
Таң сәлем бирсә авылга, Урасылар уятады. Иртәге кояш нурлары цыкларны уйнатады. Авылга ям өстәйделәр, кәләм тәен кырлары, көянтә элгән кызларның сулардан тойдылары. Яр башында таллыкларда тургайлар серләштеләр. Авыл кызлары сылулар, балыклар көнләштеләр. Төрле төстәге читәкләр каплаган болыннарны, яратам яшел үләнне, тимтигән колыннарны. Кышлар кайран авылымны мактап йырлаштылар. Күккә терәлгән агачлар тынып тыңлаштылар. Тагын да каршы алыгыз. Сәхнәдә Земфира Шарипова «Туз касан» дигән йыр белән. Әйбәттә. Күчтәр итеп, сәлам әйтәләр. Каршы алыгыз.
Оллы Себерем, юк минеке башка ватаным. Юлларны китеп тит илләрдә тапмадым бер ердән якынын. Илемдә үз туган кырларым, сөйкемле карашлы дусларым, мул ашлы яшәгән калгыма, масаеп өемә мин кайттым. Уйланып яшәгән калгыма, Себерем дип үз илемдә, тезсәмен мин күңел күсемне, иреккә дип килгән сүземне. Көтәм мин, калгымнан көтәм мин, иреккә ниятен салуын. Үз телен, үз динен, үз йырын иң күргән